Менә без авылыбызның зур суы янында, инеше янында басып торабыз. Менә балачакта иң матур хәтирә шушындан ташбаш тотып утыру. Көтү кайтканчы сәгать 2-ләрдә, 3-ләрдә төшәсең дә кармак белә талар арасына гына пысып, суның менә карагыз әле. Нинди тавышы. Шушы тавышны тыңлап, монда җырда бар, монда моңда бар. Ә бүген инде ул миңа бик зур хәтирә булып та яңгырый. Шуны тыңлый балык тотасың, 60-ар, 70-ар тезмәгә тезеп, ташбаш тотып кайта торган. Ул ташбашны әнием кыздырып бирә табага салып. Аның өстенә 1-2 тавык йомыркасы да сыта. Аннан да тәмле ризык булмый. Андый ризык әле бүгенге көндә дә мин татар ашларында күргәнем юк. Яңа тоткан кичкенә генә ташбашларга тавык йомыркасы сытып биргән. Менә бу бирәзә ашы булыр ие. Бирәзә аның исемендә ташбашы булыр ие. Шуның исемендә уйлап чыгарып. Аннарсы менә мин нинди зур тырба өстендә басып торам. Әлегедәй хәтеремдә бу 70-нче еллар безнең Арча тавы, Арча юлында сала башладылар. Уренгой-Ужгород дигән газ трассасы. Шушы тырбаларны кайтарып ташладылар. Шушы тырбаларның иченә керәм дә җырлыйм. Эй, ул яңгырый, ул андагы яңгыравыш. Эй, уйлыйм үземчә. Әйтәм, менә Илһам Шакиров шушылай иттереп җырлый бит инде. Мондай аппаратура булда, мондай яңгыраш булса, мин дә җырларым Илһам Шакиров шикелле дип, янәдән керәм. Моны бер заман авыл кешеләре ишетеп алдылар. Минем көтеп торалар, минем тырбачына кереп җырлаганны. Менә бу тырбага баскан шул хәтирә искә төште. Tekrar